Юк, Артур. Хоккей кызыгыраак. Хоккейга караганда футбол шабырак дейм мен сиңа. Футбол яратсаң да, хоккей карамыйча калмыйсың әле. Егетләр, нәрсә турында бәхәсләшәсез? Без Рушан белән спорт турында гына бәхәсләшә алабыз. Без кайсы спорт ярышы яхшырак булу турында сөйләшәбез. Син әйтеп кара. Футболмы, хоккеймы? Кайсы кызыгыраак? Автоузышлар. Автоузышлар универсиада уеннары исемлегенә кертелмәгән. Ярый, егетләр, тынычланыйк. Әйдәгез универсиада турында сөйләшик. Спорт программасын карыйк әле. Универсиада программасына нинди уеннар кертелгән икән? Автоузыш чынлап та, юкмы? Юк шул, Рүзәл. Тизлек яраткач, минем белән футбол карарга барырсың. Футболны карамыйча ярамый. Син тизлек яратасың шул. Рүзәл, бәлки байдарка һәм каноэда ишкә кишүне карарсың. Ярар, уйлармын. Автоузышлар булмаса да, универсиадада булачак спорт ярышларын карарга кирәк. Рушан, үзең кайсы ярышны карарга җыенасың? Хоккей булмагач, белмим. Артур, син кайсы ярышларын карарга булдың? Мин футболга барам. Ә син, Рушан, кышкы универсиаданы көт. Анда һич шиксез хоккей булачак. Ашыкма, Артур. Рушан, кара. Монда бит ширем хоккейы бар. Бу уенда кызык булырга тиеш. Чынлапмы? Бик яхшы булыр, рәхмәт. Бездә уйнала торган хоккей булмаса да, ширем хоккей да. Хоккей бит. Шулаймы, Рүзәл? Дөрес, дустым. Димәк, син ширем хоккейын карарга барасың. Әйе, булай булгач кышкы универсиаданы көтеп тормыйм инде. Тагын инде ярышлар бар анда, игътибар белән карыйк әле. Боздагы хоккей юк, эзләмә.